Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләрем, хөрмәтле дин кардәшләрем. Рөхсәт итегез сезне тәбрик итәргә якынлашып килгән бәйрәмнәр белән. Безнең зур бәйрәмебез, безнең үзебезнең Татар Республикасының 100 еллыгы белән сезләрне тәбрик итәргә. Эшләрегездә зур уңышлар, исәнлек, саулык, иминлек белән калган гомерләребезне дә шулай динебезгә, милләтебезгә хезмәт итеп яшәргә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп мияссәр әйләсә иде. Нинди генә безнең җирлектә, Чистайдан да күп татарлар, геройлар бар иде. Күп татарлар хезмәт геройлары да бар иде. Һәм дә хәзер дә алар бик күп хезмәт итә. Әлхәмдүлилләһ, безнең инде үзебезгә кемнәргә карап бездән гыйбрәт алып, кемнәргә карап бездән безгә Тиңләшергә безнең инде лаякларыбыз бар. Шуларга тиңләшеп, без үзебезнең көчләребезне, үзебезнең хәлләребезне аларга карап, аларның эшләренә сокланып, без инде һаман да дәртләнеп, үзебез дә җиңнәребезне сызганып эшләргә керештек. Инде без динебезне, милләтебезне сакларбыз диеп, телебезне сакларбыз диеп өметләнеп калам. Аллаһ Тәгалә безгә Исәнлек-саулык, барыгызга да бәрәкәт бирсен. Сезне тагын да бер кат бәйрәм белән. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһ вә бәрәкәтүһ.